Исәнмесез, хөрмәтле милләттәшләребез! Сез Очрашу урыны Казан тапшыруын карыйсыз. Бүгенге тапшыруыбызның кунагы Чувашия Республикасы мөселманнары Диния нәзарәте җитәкчесе Мансур хәзрәт Хәйбулов. Күптән түгел генә ул Курган өлкәсендәге Өчкөн авылында булып кайтты һәм анда булган зур фаҗига вакытында зыян күргән милләттәшләребезгә, татарларыбызга ярдәмләшү өчен, булышу өчен алар белән аралашты һәм, әлбәттә, аларның инде аларга ярдәм итү өчен үзләренең тәкъдимнәре дә бар. Һәм бүген Мансур хәзрәт безгә менә үзенең Эчкен авылында күргәннәрен дә сөйләр һәм нинди ярдәм күрсәтергә теләүләрен дә әйтеп үтәр. Исәнмесез, Мансур хәзрәт. Исәнмесез. Менә Эчкен авылында булдыгыз, әйе бит. Ул бит әле без монда аннан килгән видеоларны карап кына да ничек дип әйтим, чәчләр үрә торды. Андагы халыкның фаҗигасен күреп, безнең йөрәкләребез янды. Ә сез менә үз күзләрегез белән шушы фаҗига булган урынны күреп кайттыгыз. Ниндиерәк кичерешләр? Менә беренче көннән үк бу кайгы хәсрәт интернет челтәрләрендә хәбәр таралгастан соң, Чувашстан мөселманнары Диния нәзаратына баглы булган Мәхәлләләрдән мөрәҗәгатьләр була башлады, булышлык, ярдәм күрсәтү уңаеннан. Һәм боларны без барысын да бер олы кич булсын өчен имамнарның җыелышын җыеп, алар белән киңәш мәҗлесе үткәрелде һәм мөфтият каршысындагы булган иганәчеләр белән киңәш мәҗлесе булды. Һәм шундый тәкъдим булды. Бу кайгы ирешкән авылда бер гаиләгә тулаем торак йортын төзеп бирү хакында. Һәм шулай ук һәрбер мәхәлләдә үзләреннән киемнәр белән беренче йорт кирәк җиһазларын җыеп, аларны барысын да мөфтияткә җыйдык. Һәм аларны менә икенче баруыбызда стройматериал такталар һәм киемнәр, төрле савыт-сабалар, йорт кирәк-яраклары белән без итеп район администрациясенә тапшырдык, чөнки Йолдыз авылында гына түгел, андагы булган башка шушы кайгыга төшкән халыкка да бу киемнәрдән, йорт кирәк-яракларыннан аларга да өлеш чыксын диеп. Һәм шулай ук без Гариповлар гаиләсенә йорт төзеп бирү дигән тәкъдим белән чыктык һәм аларга алып барган стройматериалларны илттек һәм дә шулай ук йортка салына торган фундамент, нигез блокларын да алып калдырылды һәм Төзү эшләрен алып баручы компанияләр белән килешү булды. Алардан бүгенгесе көнгә сметаларын көтәбез һәм шул смета нигезендә, Алла кушса, шул йортны күтәреп чыгырга дигән теләктәбез. Менә Гариповлар гаиләсе дидегез. Ни өчен нәкъ менә шул гаиләне сайладыгыз? Гомумән, сезнең йорт төзеп бирү дигән менә бу идея Ниндиерәк гаиләне күз алдында тотып эшләнде һәм нинди максат белән дип әйтикме соң инде бу очракта? Менә бу өлешкә килгән вакытта кайберәүләр бәлки әйтә дә торгандыр, анда дәүләт сертификат бирә, яз дәүләт булыша диеп. Әлбәттә, дәүләтнең дә булыша торган өлеше бар, әмма дәүләтнең булышлыгына эләкми торган категория кешеләр бар. Әгәр аларның өсләрендә тагы да берәр торак җире теркәлгән булса, аларга сертификат бирелми. Һәм без менә шундый дәүләтнең булышлыгы тими торган гаилә булсын һәм аларга без Чувашия мөселманнарының кече белән төзеп бирик дигән тәкъдим белән чыктык һәм безгә администрация шундый тәкъдим ясады. Авылда, авыл мәктәбендәге укытучы гаиләсе, ире пожарный частьта эшли торган һәм икенче класста кечкенә балалары укый. Болар авылдан китмибез, авылда калабыз дигән теләкләрен ишеткәстән, без дә менә шул авыл югалмасын, авылда кала торган гаилә диеп, аларга үзебезнең ризалыкларыбызны белгерттек. Ничегрәк үзләре кабул иттеләр сезнең тәкъдимегезне? Беренче көнне күрешүебездә, менә бу сөйләшүләребездә алар бәлки ышанмадылар дадыр. Менә бу икенче баруда стройматериаллар килгәстән, әйберләрне тапшыргастан, уже сөйләшүләребез дә уже теге олы өмет багланып сөйләшүләребез, аралашуларыбыз булды. Шунарга күрә менә бу өлештә дә мин барлык шушы кайгы-хәсрәтне күргән халык Без бер-беребезгә ярдәмчеллек булып, менә шундый Аллаһ Тәгалә олы мөмкинчелек бирә, әҗер-саваплы булырга. Бер авырлыкка төшкән кешенең җиңеләйтсәк, Аллаһ Тәгалә, әлбәттә, безнең хәлебезне җиңеләйтәчәк. Бу хакта Аллаһ Тәгаләнең вәгъдәсе бар, ул хак. Шунарга ышанып та без бу эшне өстебезгә алдык һәм һәрбер иганәчегә менә шушы кайгы, хәсрәт төшкән авырлыктагы булган кешеләргә ничек кенә дә үзенең хәленнән килгән булышлыгын күрсәтүчеләргә олы рәхмәтебезне белгертәбез һәм Алла кушса, бергә бердәм булган хәлебездә шушы өстебезгә алган йортны да бу гаиләгә төзеп, кышкы суыклар җиткәнче тапшырырбыз дигән өметтә калабыз. Амин, амин, шулай булсын. Мансур хәзрәт, менә сез бит инде үзегез шунда булдыгыз, халык белән аралаштыгыз. Гомумән, инде халыкның кәефе ничегрәк? Халыкта бер күпме әлегесе көнгә хәтле уверенность дип әйтикме, менә киләчәгебез ничек була икән, нинди йортка керәбез, ничек төзелә дигән менә шундый бер күпме икеләнүләр һәм шикләнүләре бар. Әмма менә без күрешкән яшьрәк гаиләләр, алар без авылдан китмибез, авылны саклап калабыз дигән менә шундый өмет алар баглыйлар. Әлбәттә, болар артыннан да халыкта шундый уверенность булыр, Алла кушса, һәм авыл менә барлык шундый иганәчеләрнең булуы белән Бөтендөнья татар конгрессы һәм Татарстан Республикасы менә Татнефть җәмгыятенең булышлыгы белән дә ничә йортлар төзелергә дип вәгъдә ителгән, алар да менә зур ышаныч бирер бу халыкка, Алла кушса. Инде менә бу янгыннар булган хәрабәле урыннарны чистарту эшләре алып барыламы? Ниндирәк эшләр бар анда? Безнең соңгы баруыбызда күп урамнар инде уже тәртипкә салынып, төзелеш булдырырдай мөмкинчелекләр булдырылган. Әлегесе вакытта да техникалар эшли, шул чистарталар, тиресләрен чыгаралар, аларны төзелешкә әзерлек бара. Менә Мансур хәзрәт, коточкыч шул теге, ничек әйтим, куркыныч фильмнарда гына була торган шикелле вакыйга бит инде бу, әйме? Менә без инде ул авыл кешеләренең күбесенең шушы вакыйгалар турында сөйләгәннәрен ишеттек. Менә хәтта хәзрәтнең, андагы хәзрәтнең янгын мәчет янына килеп җиткәчтен туктап сулга таба борылып китте дигән сүзләренә хәтле ишеттек. Менә сез үзегез дә дин әһеле буларак, менә мондый сынауларны, мондый вакыйгаларны ничегрәк кабул итәсез? Менә бу бит инде мәчет янына җиткәчтен шулай дөрләп янып килгән утның ничектер мәчеткә тимичә борылып китүе, бу бит инде ниндидер хикмәт. Менә бу өлештә без мәчеткә килгәстән, мәчет янына килеп карадык ул өлешне. Ул менә мәчет заборына где-то 2 метр ярым, 3 метр ара. Менә ул сызып туктаткан шикелле янгын тукталган һәм заборга карагастан анда тюльпан шикелле яшел калайдан куелган, әмма аның уртасында Аллаһ дип язылган. Менә Аллаһ Тәгаләнең хикмәте бу өлештә. Ни сәбәпле менә анда ут килмәгәнлеге, менә бу өлештә дә безгә барыбызга да бер уйланырга һәм монардан гыйбрәт алырга бер олы мисал. Мансур хәзрәт, менә шушындый үзегезнең Чувашиядәге татарлар белән, милләттәшләребез белән, изге күңелле, киң күңелле, олы йөрәкле кешеләр белән бәләдә калган, шушы янгыннан калган газаплы тормыштан бу кешеләргә чыгырга ярдәм иткәнегез өчен, ярдәм кулы сузып, гаиләгә йорт төзеп бирергә алынуыгыз өчен бик зур рәхмәт сезгә. Һәм сезнең үрнәгегездә башка бик күп кенә милләттәшләребез дә, шулай ук башка милләт вәкилләре дә кушылучылар бар бит. Менә шушы авыр хәлдә калган татарларыбызга, Йолдыз Эчкен авылы халкына Ходай кушып, ярдәм итеп, авыл яңадан торгызылсын иде. Безгә менә юлдан кайткан килеш, шушылай килеп конгрессыбызга үзегезнең кичерешләрегез, үзегезнең менә шушы эш максатларыгыз хакында сөйләгән өчен сезгә бик зур рәхмәт. Киләчәктә дә инде шатлыклы күренешләр белән күрешеп һәм йортны салып бетердек дигән матур хәбәрне ишетергә язсын. Ясин мәҗлесенә дә барырга Аллаһ Тәгалә умерләребезне бирсен, Алла кушса. Амин, шулай булсын. Бик зур рәхмәт сезгә. Хөрмәтле милләттәшләребез, сез Очрашу урыны Казан тапшыруын карадыгыз. Бүгенге тапшыруыбызның кунагы Чувашия Республикасы мөселманнары Диния нәзарәте җитәкчесе Мансур хәзрәт Хәйбулов иде. Хөрмәтле милләттәшләребез, бүген дә Бөтендөнья татар конгрессы оештырган фондка Йолдыз Эчкен авылындагы милләттәшләребезгә ярдәм итү максаты белән йортларын салырга, торакларын булдырырга ярдәм итү максаты белән махсус счет эшләп килә. Теләге булучылар ярдәм итә ала, булыша ала. Бергә булсак, бердәм булсак, әлбәттә, без авырлыкларны җиңеп чыга алачакбыз һәм инде бары тик изгелек белән генә без бу дөньядагы авырлыкларны, сынауларны җиңүгә ирешә алырбыз. Әңгәмәне Энҗе Шәйхетдинова алып барды. Игътибарыгыз өчен зур рәхмәт.